Чираттагы котлау сәламен без Татар Сайман авылында яшәп килүче кадерле юбиляршыбыз Тинникова Руниса Харис кызына юллыйбыз. Бу юлы аңа җылы теләкләрен Мәскәү шәһәреннән дусты Рамилә гаиләсе белән җиткерә. Нәкъ 8 ел элек шаугыр килеп торган, миллионлаган кеше яшәгән зур Мәскәү шәһәрендә мин үзем өчен бик кадерле булган якын дустымны таптым. Рунисәм бездән ерак түгел кибеттә эшли иде. Бер күрүдә үк мин аның бик ачык шат, акыллы, сөйкемле, олы күңелле кеше икәнен күреп яраттым дигәндәй. Шул көннән алып бу көнгә кадәр байтак сулар акты. Без бүген дә апа-сеңел сыман бик кадерле кешеләр булып аралашып яшибез. Без генә түгел, балалар да танышып дуслаштылар. Еш кына мин анарга кунакка да кайтып йөрим. Кунакчыл дустым яратып каршы ала. Аның өендә җаным, тәнем белән ял итәм. Пөхтәлек, чисталык, матурлык яраткан дустымның яшәгән җире шау-чәчкә, гөлләргә күмелгән. Әйтерсең, нәкъ аның күңелен хәтерләткәндәй. Гомердә тик тора белми торган дустым яратып тәмле ризыклар пешерә. Нинди генә эшкә алынмасын, барысы да аның кулыннан килә. Сыкланып карап кына торырсың аңа. Рунисәне белмәгән кешеләр дә аның хакында гомердә төшенке кәеф белән йөрми торган кеше дип әйтерләр иде. Чөнки ул гел елмаюы йөзе белән башкаларның да кәефен күтәрә. Аңа ничектер эш сереңне, бар зарларыңны сөйлисе килеп тора. Бүген дустыма 55 яшь. Ышанып та моңа җитә алмыйм. Чөнки син инде оныкларыңа әби булсаң да, безнең өчен һаман да 30да гына булган бик матур хатын-кыз. Ул бик ышанычлы. Тормышның кайсы көнендә генә мөрәҗәгать итмим. Ул гел аңлап, тыңлап, кирәкле киңәшен дә бирә, ярдәм кулында суза. Чын дустым булганың өчен бик зур рәхмәт, Руниса. Алда да безнең мөнәсәбәтләребез шушы килеш саклансын иде. Кадерле дустым, сине олы бәйрәмең, 55 яшьлек юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларыңның һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле озын гомер кичерүеңне телибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең һәр вакыт аяз булсын. Гел шулай безне сөендереп яшә. Без сине бик яратабыз. Якын дустым, синең туган көнгә бүләк итәм шигырь юллары. Гел шатлыкта гына уссаң иде сикәлтәле тормыш юлларын. Бу тормышның дустым үз законы, таләпләре аның бик кырыс. Табаласың икән бәхетеңне, югалтмаска аны син тырыш. Тынычлыгың булсын күңелеңдә, эшләрең дә барсын, гөрләсен. Гомер буе синең йөрәгеңдә яшәү дәрте сүнми дөрләсен. Кояшлы көн телим сиңа дустым, болытларны куып таратып, яшигәле алда гомер барда якын дуслар булып яратып. Хөрмәтле Руниса Харисовна, юбилей бәйрәмегез мөбарәк булсын. Илсия Бәдретдинова башкаруындагы җырны да кабул итеп алыгыз. Бар дөньяны сөя торган, бер дустым бар эше катып көлә торган, бер дустым бар сүзе белән үзә торган, бер дустым бар мин тилегә түзә торган. Дустым, дустым, синең белән күрдек инде агым карасын. Дустым, дустым, син белгәнне кеше белсә, Аллам сакласын.
бар, белмәсә дә җырлый торган. Бер дустым бар, белмәсә дә бии торган. Эх, бер дустым бар, серемне белә торган. Бер дустым бар, җир җимертеп яши торган.